Хикәйә. Бары үземә ышанам. Ничә ел очрашмаганбыз икән? 16, юк, 17, 19 ел. Менә сиңа кирәк булса. Әле качан гына үзебез 17дә идек бит. Инде балалар үсеп буй җиткән. Ә син үзгәрмәгәнсең. Бүлмәдәш кызымның кухнясында чәй эчеп утырабыз. Училищеда бергә укыган идек, дуслар идек. Тик аны тәмамлагач, юллар аерылган, адреслары югалган диләрме әле. 19 ел очрашмаганбыз. Күпме гомер сизелми дә үтеп киткән. Язмыш булгач күрештек менә. Очраклы гына интернет аша. Ул кунакка чакырды. Мин яшьлегемә кайткан кебек очынып, ерак булса да шатланып килдем. Картаясы килми, ә тормышның агачыннан яфрак кыела. Яшьлек үзе йөгереп безнең арттан куып тотар төсле тоела, дип җырлый Алинә, кулына тоткан гитарасыннан моң агыла. Элек тә бик матур уйный иде, онытмаган. Матур җыр, сүзләре дә күңелгә үтә торган. Син нәрсә, шаяртасыңмы? Әллә чынлап та хәтерләмисеңме? 3нче курста укганда син язып бирдең бит аны миңа. Син гомергә шундый булдың инде. Кем сораса шуңа шигырь дә, җыр да язып бирә идең. Шуңа онытып бетергәнсеңдер. Шунысы кызык. Ничек 18 яшеңдә картаябыз бит инде дип яза алдың икән, дип көлде миннән дустым. Күбәләк дия идек Алинәне. Җитез, җиңел гәүдәле, кулында гитарасы, йөзендә һәрчак ягымлы елмаю. Укырга да, түгәрәкләргә йөрергә дә җитешә иде. Хәзер дә шундый булып калган әнә. 3 бала тапса да, гәүдә төзлеген югалтмаган. Үзе бик мөлаем, ишек алды тулы мал-туар, бакча, 2 эштә эшли, барысына җитешә. Бер үзе. Балаларын ялгыз үстерә. Авырдыр бер үзеңә. Ничек көч табасың, Алинә? Шушы авыр заманда бөгелми-сыгылмый яшәргә. Ничек шулай килеп чыкты соң, ник бер үзең калдың, дип кызыксынам. Алинә гитарасына башын салып, моңаеп миңа карый. Әллә ниләр күрдем инде. Бер кичтә генә бөтен бер гомерне сөйләп бетереп буламыни? Кияүгә мин бит кеше төсле озаклап йөреп яратып чыкмадым. Дус кызымның туена барган идем күрше авылга. Шунда Ринат исемле бер егет бәйләнде генә. Кич буе биеп җырлап, әллә инде кызыклар сөйләп көлдереп бетерде. Матур гына бу егет машина белән өйгә илтеп куям дигәч, бер дә шикләнмәдем, риза булдым. Ә ул безнең авылга борылмыйча машинасын бездән аррак булган Итекле авылына куды. Кая алып барасың, калдыр мине, дип елый ук башладым. Алинә, начар уем юк, өйләнәм мин сиңа. Әгәр бүген калдырып китсәм, гел үкенеп яшәячәкмен. Син әнә нинди чибәр, хәзер берәр ия чыгачак сиңа. Ә минем әле институтны тәмамларга 1 елым бар. Казан ерак ара, гел кайтып йөри алмыйм бит. Ә болай бик җайлы була. Син минем әниләрдә яшисең, минем дә күңел тыныч булачак. Кемгә җайлы, ни сөйлисең син, нинди өйләнү? Миннән, әти-әнидән ризалык сорадыңмы соң? Бер күрүдә өйләнәләрмени, юләрме әллә син? Дип ачыргаланып кычкырдым. Ләкин ул инде әниләренә дә шалтыратып куйган булып чыкты. Без килеп туктауга, әниләре килеп чыктылар. Әйдә, мин нык торам, кермим, дим. Капка баганасына 2 куллап ябыштым. Бер кем айыра алмый. Кайтарып куегыз димен. Әнисе, монда кадәр килеп чәй дә эчмичә китмисең, аштан улы булма, дип өйләренә керергә үгетләде. Бик мул табын корганнар. Ни арада Ринат белән икебезне генә калдырып, үзләре өйдән чыгып та тайдылар. Безнең якта кыз урлау бар иде инде ул, ишетеп белә идем. Әти дә әнине урлап алган. Кирелергә чыккан җиреннән толыпка төргәндә ат чанасына салып урлап алып киткән. Ә кыз егет өендә бер кич кундымы, кире кайту юк. Иртүк кодалар киләләр дә, ризамы син, юкмы, туй итәләр дә куялар. Шул исемә төшеп, йөрәгем кысылып куйды. Ә Ринат матур күзләре белән миңа карап елмая. Кайгырма инде, Алинә, ризалаш инде. Берничә көннән туй итәрбез. Бер күрүдә яраттым, димим. Элек сезнең авыл клубында күргәнем бар иде сине.
Җырлаганыңны, гитарада уйнаганыңны ишетеп шаккаткан идем. Әниләр дә сезнең гаиләне белә булып чыктылар. Бик тәртипле, тәрбияле гаилә дип мактады әни. Тик болай тиз урлап качармын дип уйламаган идем инде, ләкин озатырга вакытым юк. Укырга китәргә вакыт җитте. Ияләшерсең, ярату соңнан килә ул. Мин кинәт сикереп тордым да чыгып йөгермәкче булдым, тик нәрсәгәдер сөрлегеп кире урындыгыма аудым. Карасам, ботинкамның шнурын Ринат өстәл аягына бәйләп куйган. Ни арада җитешкән диген, хәйләкәр, сизмәдем дә бит. Шуны күреп кинәт тыела алмыйча көлеп җибәрдем. Ринат кочаклап алды да колагыма пышылдый. Китмә инде, китә күрмә. Без бәхетле булырбыз. Менә күрерсең, әти-әниеңне уйла. Таң ата бит инде. Бездә төн кунганың авылыгызда иртәгә үк ишетеләчәк. Беләсең бит инде андыйларга караш нинди безнең якта. Кал әлине, дип үгетли бирә. Әти-әнием искә төште. Кеше сүзе аларны борчыр бит. Үзем дә гаепле. Ник утырып киттем? Әти кадгый кеше безнең. Ничек аңлатырмын? Шуларны уйлап таң атты. Ринатның әниләре икенче көнне безгә барып, мине сорап кайттылар. Үзе риза булып килде дигәннәр әтигә. Соңыннан гына белдем. Менә шулай итеп, төш күргән кебек кенә кияүгә чыктым да куйдым. Зурлап туй ясадылар безгә. Ринат мине күтәреп диярлек йөрде. Беренче балабыз тугач та, икенчесен алып кайткач та, миннән кадерле хатын булмады. Үзем дә аптырый идем. Бер күрмәгән кешегә бер кичтә танышып, шул ук төнне кияүгә чык та бәхетле бул, имеш. Минем менә нәкъ шулай булды. Әти-әниләр ярдәме белән йорт салып кердек. Ринат укуын тамамлагач, Әлмәттә яхшы эшкә урнашты. Гел кайтып торды. Мин авылда эшләдем. Тик ни сәбәп булгандыр, аның миңа карашы үзгәрде. 5 ел җанга җан яшәгән ирем миннән читләшә, азаралаша башлады. Авылда чыш-пыш китте, туры бәреп, ирең шуның белән, моның белән йөри диючеләр дә булды. Ышанмаска тырыштым. Тик бу чын булып чыкты. Ринат миңа һәрчак хыянәт иткән, ә мин белмәгәнмен, сизмәгәнмен. Без капчыкта ятмый бит. Очраклы машинасының бардачогыннан фотолар табып алдым. Ирем анда бер яшь кыз белән утырып та, ятып та, кочаклашып та төшкән иде. Үкереп, елап кереп, Биянайга да күрсәттем. Ринат аларны тартып алды да миңа: "Туйдым мин синнән, авыл гыйбаты. Әйе, йөрдем һәм йөрәячәкмен. Ошамаса бар, тай авылыңа. Мине тикшереп йөрисе булма", дип акырды. Шул китүдән Ринат ярты ел кайтмады. Башта Әлмәттә үзеннән 10 яшькә олорак хатынга йортка кергән, соңрак бер яшь кызга өйләнгән булып чыкты. Биянай безне аермаска бик тырышты. "Кал, бездә яшә. Өйгә дә кертмим мин аны. Син дә, оныкларым да миңа бик кадерле", диде. Ләкин мин төннәр буе тәрәзә төбендә елап, бер хатыннан икенчесенә йөргән Ринатны көтеп арыган идем инде. Район үзәгенә күчеп китәргә булдым. Әтиләрем йорт алырга булыштылар. Алинәнең күптән булган вакыйгаларны кабат кичереп күңеле тулды. Күз яшьләрен дә яшермәде. Мин юатмадым. Андый чакта кешегә кагылырга ярамаганын йөрәгем искәртте. Менә шуннан соң 14 ел инде шушы йортта яшибез. Мал-туар тотам, бакча, мунча, машина бар да бар. Бәхет тәки булмады инде. Монда килеп урнашкач бер иратка күтәрелеп карамадым. Сәнгать мәктәбендә, кадетлар мәктәбендә эшлим. Бош аягым белән эшкә чумдым. Балаларымны тәрбияләдем. Биянайлар да ташламады. Тик иремнән генә 10 елга 10 сүзлек хатта 10 сум акча да алмадым. Принциптан чыгып алиментка бирмәдем. Үзем тырышачакмын дип ант иттем. Булдыра алсам, кеше мин. Юк икән, ник яшәргә? Ринат инде 4 хатын алган. Барсында да балалары ятим үсә. Күрәсең, холкы шундый булгандыр. Менә 4 ел элек юлымда тагын бер кеше очраган иде.
Рамил. Ашыгыч ярдәм машинасында эшли иде. Беренче карашка бик ягымлы, бөтен дөньямны биләп алды. Әнисе белән җылы яктан безнең районга кайтып урнашканнар иде алар. Мин башымны югалтып гашыйк булдым. Ул да гел чәчәкләр ташый, әллә нинди матур сүзләр әйтә, бүләкләр белән күмде. Гашыйк кеше җүләр кеше. Берни сорашмады мин аның турында башкалардан. Рамил үзе сөйләргә яратмый иде. Миңа исә аның үземә булган игътибары, ярату сүзләре ул моментта башка нәрсәләрдән мөһимрәк булгандыр. 2 ай очрашып йөрдек тә өйләнештек. Баштарак бер-беребезне аңлый кебек идек. Менә мин Рамилнең күңеле булсын дип автокредит алдым. Укып права ал, үзең йөртерсең дисә дә, миңа тимәде машина. Төн ката каядыр югалып йөри башлады. Соңрак аның комарлы уенчы булуы ачыкланды. Кама аланына кадәр барып казинода акча оттырып йөргән. Өйдән акчалар, кыйммәтле әйберләр югала башлады. Мин Камиләм белән авырлы идем, каты бәрелергә курыктым. Бәлки вакытлыча булыр дип юандым. Кая ул? Рамил кинәттән ныклап эчә башлады. Мин зарлангач, әнисе килеп сөйләде. Ул ишүдән дәваланган Кадированный кеше булган. Җитмәсә, кеше үтереп 10 ел төрмәдә утырып чыккан икән. Анысын да әнисе авызыннан гына белдем. Эчсә Рамил кеше түгел иде. Күзләре томалана, ни сөйләгәнен белми. Кулына ни эләксә шуның белән миңа да балаларга да ата иде. Бер кичне машинаны бәрдереп кайтты. Йортка бер файда китермичә, минем өстән көн күреп, үз гамәле өчен гафу да үтенмәгәне минем шигыремне чыгарды. Моңа кадәр әйтмәгән, күңелдә җыелган үпкә рәнҗүләрне әйтеп, аны сүгә башладым. Ул кухня өстәлендәге пычакны алды да үтерәм дип миңа килә. Мин пычакның үткен йөзен кулым белән тоттым. Ул аны суырып чыгарды. Дөнья тулды кан белән, балалар елый. Рамил аларны типкәләп бүлмәгә кертеп бикләде. Мине эчке күлмәктән килеш өстерәп ишек алдына алып чыкты. Көзге салкын төн. Әле син тикшереп йөрдеңме? Син әле мине әшәке дисеңме? Күрсәтермен мин сиңа, сука, үтерәм мин сине, үтерәм дә базга күмәм, беркем белмәячәк, дип кычкырды. Ишек алды тайгак, аякта галуш. Инде туарга җиткән корсаклы гәүдәмне тота алмадым, җиргә егылдым. Рамил туктаусыз типте дә типте. Башыма, йөземә, ишемә. Мин котылырга тырыштым. Үрмәлим дә таеп егылам. Ул җанвар кебек өстемә ташлана да рәхимсез рәвештә тагы да катырак кыйный башлый. Мин ялварам, елыйм, балаңны үтерәсең, ул синеке бит, бала хакына кыйнама, дип үкрәм. Ярдәмгә чакырмакчы булам. Тавышым чыкмый. Шок хәлендә кешенең сөйләшә алмый башлавын ишеткәнем бар иде. Шул булгандыр инде. Алла бардыр. Ул ничек кирәк алай? Тырмашып, мин шушы бәндә кулыннан ычкындым. Ялан тәпи боз өстеннән канга баткан килеш йырткаланган эчке күлмәк белән күршеләрнең капкасына килеп бәрелдем. Күрше бабай ишетеп чыгып, мине өйләренә алып керде. Мич кырына утырдым да дер-дер калтырыйм. Үземнең уйда балалар. Ул шашынган хайваннан әллә ни көтәргә була бит. Ул арада бабакай милиция чакырган. Йортка кергән идек, ишек эчтән бикле. Ватып ачтык. Кызым белән улым кухня идәнендә утыралар. Рамил берни булмаган кебек чиста күлмәкләр киеп чәй эчеп утыра. Миңа карады да: "Нәрсә булды, Алинә? Син нишләп канга баттың?" дип берни булмаган кебек кешеләрне дә мине дә шаккаттырды. Шул чакта гына аңладым. Рамилнең ни кадәр хәйләкәр, эчкерле, 200 кеше булганын. Гариза яздым. Аны алып киттеләр. Аның муеннарына пычак терәп дәшмәүләрен таләп иткәнен
Балалар миңа соңыннан гына сөйләделәр. Өстемә кайнар су куйдылармыни. Кемне керткәнмен мин йортыма, кемне асраганмын куенымда, балаларымны куркыныч астына куеп. Хәзер дә ах итәм исемә төшсә. Шул хәлләрдән соң мин аннан аерылдым. Кече кызым Камилә туды. Рамил килеп озак йөдәтте. Гафу ит, башка кабатламас, исерек идем, кичер дип. Кая ул? Нинди кичерү булырга мөмкин? Камиләне үземә яздырдым. Ул явызның исемен йөртүен теләмәдем. Йөдәтеп йөрсәң утыртам дигәч, башка күренмәде тагын. Кирәге дә юк. Инде менә кызыма 3 яшь тулды. Шулай 4 яшәп ятабыз. Хәзер мин ирләргә әйләнеп тә карамаячакмын. Бер уңмаган гөл уңмый диләр. Бу минем турында инде. Балаларым бөтен байлыгым. Таяныр җилкәмдә юк. Шуңа машинасын да йөртәм, печәнен дә чабам, утынын да кисәм, хәтта каз, үрдәк тә суя беләм хәзер. Теләсәң сине дә өйрәтәм. Урыс әйтмешли, я и лошадь, я и бык, я и баба, и мужик. Шулай дип, Алинә сүзен җөпләп куйды. Әйе, заманабызның чире күрәсең. Үз вазифаларына ата була белү, гаиләне кайгыртуга бик җиңел карый башлады шул ир-ат халкы. Шуңа күрә сөелеп кенә яшәр урында күпме нәфис затларга ат урынына җигелеп тормыш арбасын үзләренә генә тартырга туры килә. Алинә генә түгел, бик күп шундыйлар. Дус кызымның нечкә бармаклары гитара кылларын аралый. Җырының моңы, сагыш, үкенечләре минем күңел кылларына да кагылып уза.